Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, әссалату вәссәламу аля расулилләһи Мухәммәдин вә алиһи вә сахбихи әҗмәгыйн. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Аллаһ субхана ва тәгалә Коръәни Кәримдә безгә мөрәҗәгать итеп, миңа ышаныгыз, миңа таяныгыз ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә таяну, Аллаһ Тәгаләдән генә өметләнү булырга тиешлеген белгертә. Шулай ук Әнкәбүт сүрәсендәге бер аятны китерә. Мәсәлүлләзина иттахазу әүлия мин дунилла кәмәсәлил анкәбүт. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән башка бер иптәш тоткан, Аллаһы Тәгаләдән башка бер дус тоткан, Аллаһы Тәгаләдән башкага таянган бер кешенең мисалы ул әнкәбүт, ягъни үрмәкүч мисалындагы кебек ди. Белеп торыгыз, үрмәкүчнең теге төзегән өе мисалында, белеп торыгыз, иң зәгыйфь булган, иң ышанычсыз булган, иң таянычсыз булган бер өй ул үрмәкүчнең өе. Пәрәвезе. Ул чебенне генә тота, бер бөҗәкне тота, ләкин башкасын, башкасын тота алмый. Аны җыртып китәләр, җил дә очырып җибәрә. Юк кебек, буш нәрсә кебек. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән башкага таянган кешенең дә бөтен гамәлләре буш. Аллаһы Тәгаләдән башка булган берәр затка таянган, берәр төрле нәрсәгә, дәрәҗәгә, яки инде малга, яки үзенең бер сәламәтлегенә, дусларына, гаиләсенә, нәселенә таянып, Аллаһы Тәгаләне кабул итмичә, кабул итми дип түгел инде, Аллаһы Тәгаләгә таяныр урынына башкага таянган кешенең мисалы чагыштырмача ганкәбүтнең, үрмәкүчнең шушы пәрәвездән төзелгән өе кебек ди. Ул озакка бармас. Ул ышанычлы түгел. Җаңгыр да үтә анардан, җил дә үтә, башкасы да. Аллаһ Тәгаләгә генә таяну тиешле адәм баласына. Аллаһ Субхана ва Тәгаләдән генә ризык килә. Аллаһ Субхана ва Тәгаләдән генә бөтен ярдәм килә. Аллаһ Субхана ва Тәгалә теләсә генә ниндидер бер эш була. Без ничек кенә теләсәк тә, Аллаһ Субхана ва Тәгалә аны теләмәсә, ул аны тәкъдиребездә билгеләмәгән булса, булмый бервакытта да. Без нинди генә дәрәҗәләргә җитешсәк тә, нинди генә малга ия булсак та, әгәр дә ул Аллаһ Тәгалә шушы дәрәҗәне күтәрмәгән булса, ул малның бәрәкәтен бирмәгән булса, шушы дәрәҗәнең бәрәкәтен бирмәгән булса, безнең ул дәрәҗәбез ниндидер бер Хөкемгә, хакимияткә ия булуыбыз яки малга ия булуыбызның бернинди файдасы юк, бернинди бәрәкәте булмаячак, ди. Кайбер кешеләр мал туплыйлар, ди. Малым, малым дип әйтәләр, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә. Ләкин сезнең ашап, тышка чыкканнан һәм өстегезгә киеп туздырганнан, туздырган киемнән башка киемегез һәм ризыгыгыз юк, калганнары сезнеке түгел, ди. Ашадыгыз һәм шуны тышка чыктыгыз. Менә бу сезнең ризыгыгыз. Киләбез дә бит, анда өстәл тулы ризык була. Әһә, син авызыңа кергән, ашаган, синең ашказаныңа төшкәне сиңа тиешлесе булды. Калганы калды өстәлдә, мәсәлән, ризыкның. Монысы сиңа насыйп түгел. Киемнең дә шулай ук, синең өстеңдә тузганы сиңа насыйбы. Элеккеләрнең сүзләрен карасак, хәерлесе белән өстеңдә тузарга насыйп итсен, ди. Бу кием, яңа киемне кигәндә, кием котлаганда нәрсә дибез? Бер тиен арканда ун тиен бирәбезме, бер сум бирәбезме? Хәзер котлап, киемне котлап, мәсәлән, балаларга да өстеңдә тузарга насыйп итсен, дибез. Борынгылардан калган. Ягъни шушы малны да, киемне дә бирүче, сиңа файда китерүче, бәрәкәтне дә бирүче Аллаһы Тәгаләгә икәнлегенә таяну. Киңәш ителә. Ягъни ул гына шушының белән идарә итә. Калган мал синеке түгел. Малны Аллаһы Тәгалә бирүче. Күпме генә талашсагыз, күпме генә җөгерешсәгез, күпме генә сез ашыксагыз да, шуның өчен күпме тир түксәгез дә, Аллаһы Субхана Тәгалә бирүче, кемдер бирүче түгел. Сәламәтлек тә шулай ук. Аллаһ Субхана Тәгалә биргән икән сиңа сәламәтлекне, син кабул итеп ал, Аллаһга шөкер дип. Аллаһ Субхана Тәгалә сиңа бер сынау рәвешендә биргән икән, бер сәламәтлектә бер хасталык биргән икән, Аллаһга шөкер, Аллаһ Тәгалә мине сыный дигән рәвешендә истә тотырга кирәк, анарга таянырга кирәк. Ул ликулли дә дәва дип пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә. Һәрбер авыруның дәвасы бар. Һәрбер хастаның дәвасы бар. Чөнки бер генә авыруның, бер генә хастаның дәвасы юк, ул да булса үлем. Үлемнең дәвасы юк, үлемне дәвалап булмый. Ләкин һәрбер дөньяда яшәгән кеше авырып китте исә, аның дәвасы бар. Дәвасыз булмый. Аллаһ Субхана ва Тәгалә шуңа күрә менә зәмзәм суын эчкәндә бер догабыз бар бит, Аллаһумма әсәлүкә ризкан васиган. Киң ризык бир, я Раббым. Васиган дигән сүз бәрәкәтле киң ризык бир. Ризыгың киң булсын дигән сүз бәрәкәтле булсын. Ул бер кисәк ипи булуы мөмкин, ләкин киң булуы мөмкин. Ва гыйльман нафиган. Гыйлем әз генә булса да файдалы булсын ди. Аллаһ Субхану ва Тәгалә каршында иң сөекле бер гамәл гыйлемеңә, алган гыйлемеңә таянып кылган гамәл әз генә булса да ди. Әз генә булсын, кечкенә генә гыйлемгә таянып дәвамлы рәвештә кылган гамәлең ди. Ва дәва ва шифаан мин кулли даин. Һәрбер авырудан шифа сорыйм, я Раббым, синнән. Сиңа гына таянам. Чөнки син хастаны бирүче, авыруны бирүче, син аны төзәтүче дә ди. Адәм баласы. Шуны сорыйбыз, таянабыз. Пәйгамбәребез саллаллаху белән Әбу Бәкр Сиддик хиҗрәт кылган вакытта Мәккәдән китеп Мәдинәгә күчкән вакытта артыннан мөшрикләр куып бардылар. Шул вакытта ике кеше тезләнеп әттәхиятта укытырган кебек кенә утырып торырлык бер мәгарәдә Тауның эчендәге бер чокыр кебек ул, уенты кебек бер мәгарәгә кереп утырдылар да, шул вакытта Аллаһ Субхану ва Тәгалә әнә шул пәрәвезне, ягъни үрмәкүч пәрәвез кордырып торды. Шуның каршына бер э, көчле булмаган, куәте дә булмаган бер күгәрчен килеп утырды. Мәгарәнең авызына, мәгарәнең керә торган бер ходына. Моны да әйтә. Ганкәбүтнең бер зәгыйфь кенә булган йорты. Ягъни үрмәкүчнең шушы бер өзелә торган, җил белән дә өзелә торган пәрәвезе дә Аллаһ Тәгаләгә таянсаң, ул да сине саклап кала дигән мәгънәне белгертә монда да. Әбу Бәкр Сиддик җылый башлый, калтырана башлый. Я Расуллаһ, мин куркам ди. Пәйгамбәрбез саллаллаху әйтә, нәрсәдән куркасың, я Әбу Бәкр Сиддик ди. Куркам, синең өчен куркам, ди. Берәр нәрсә эзләп табып, безне харап итмәсеннәр, ди. Икәү булганда өченчесе Аллаһ булганнардан булган вакытта, без икәү булып та өченчебез Аллаһ булган вакытта да куркасыңмы син, ди. Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә таян, ди. Әйдә, күзеңне йом да, Лә иләһә илляллаһ дип кабатла минем арттан, ди. Һәм йөрәкләре белән, күңеле белән Лә иләһә илляллаһ дип тыныч кына эчтән кабатлап утыралар. Йөриләр. Инде килеп карыйлар да. Шушы мәгарәнең тишегеннән дә карыйлар. Кеше күренеп тора торган дәрәҗәдә ул Мәккәдә хаҗда булган кешеләр белә ул тирән мәгарә түгел ул. Бер кечкенә генә. Яхшылап иелеп карасаң, кешесе күренә аның эчендәгесе. Ләкин шуны күрсәттерми Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Нәзек кенә булган үрмәкүчнең юктан бар кылынган шушы бер ниндидер юк кына нәрсә җил белән очырып китә торган пәрәвез каплап торганнан да шуннан да күрә алмыйлар. Аллаһ Тәгаләгә таянсаң, Аллаһ Субхану ва Тәгалә сине пәрәвез белән дә әллә нинди гаскәрдән, әллә нинди үткер кылычлы гаскәрләрдән дә коткара Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Шул ук вакытта әнә таяну, Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә таянуның Ибраһим галәйһиссәламның утка ыргытылган вакытында да Җәбраил галәйһиссәлам хәтта килә. Мин ди дога кылам, син амин дип әйт, я Ибраһим ди. Үзеңнең дога кылырга вакытың булмаса хәзер. Мин дога кылам, коткар я Раббым, син амин дип әйт ди. Шул вакытта син үз теләгең белән килдеңме, үз ихтыярың белән килдеңме, Аллаһ Тәгалә сине бирегә җибәрдеме ди. Үз ихтыярым белән, ди, син Аллаһ Тәгаләнең дусты, ди. Алайса кит, Аллаһ Тәгалә минем бүгенге хәзерге халәтемне белеп тора бит, ди. Җәбраил галәйһиссәламнән баш тарта. Җәбраил галәйһиссәлам ярдәменнән баш тарта, чөнки нинди көчле, куәтле олы фәрештәләр, дүрт фәрештәнең берсе Җәбраил галәйһиссәлам, Аллаһ Тәгаләнең үзе белән пәйгамбәрләр арасындагы булган арадашчысы. Мин ди хәер дога кабул минем догам ди. Аллаһ Субхана Тәгалә догабызны кабул итәр, син амин дип әйт. Син Аллаһының дусты. Юк ди. Мин Аллаһ Тәгаләгә генә таяндым ди. Аллаһ Тәгаләгә таяну. Әмма инде Аллаһ Тәгаләнең ярдәмен дә таный белергә кирәк. Теге Бәни Исраилият вакытындагы теге карт кебек түгел, ике-өч тапкыр кимә белән киләләр су басканда. Су баса бер йортны, бер авылны. Шул вакытта, әйдә, безнең белән батып үләсең бит, ди. Юк, мин Аллаһ Тәгаләдән ярдәм көтәм, ди. Аллаһ Тәгалә Сиңа ярдәм итә бит инде дигән мәгънәне аңлаталар. Юк, ди. Бу дөньядан батып үлгәч, аннан соң киткәч, рәхмәт фәрештәләре урынына газап фәрештәләре килә дә, ни өчен? Чөнки сиңа Аллаһ Тәгалә ике тапкыр ярдәмен җибәрде, ике тапкыр көймә белән килделәр сине коткарырга. Син баш тарттың Аллаһ Тәгаләнең ярдәменнән, ди. Ягъни андый булырга да тиеш түгел. Аллаһ Тәгаләнең ярдәмен чамаларга тиеш. Ләкин шуны да белергә тиешле. Аллаһ Субхана Тәгаләгә таяну, нинди генә эш булмасын, нинди генә халәттә булмасын. Бүгенге көндә менә минем халәтем, мин авыруга сабыштым. Ни эшләрмен икән инде дип түгел, Аллаһ Субхана Тәгалә авыруны бирде, төзәтә дә. Каян мисалын алабыз? Әюб галәйһиссәлам. Әюб галәйһиссәлам тәмам ишереп бетте. Без андый авыруга, Алла сакласын, әлбәттә, төшергән насыйп итмәсен инде андый авырлыкларга. Чөнки пәйгамбәр буларак кына Әюб галәйһиссәлам генә анарга түзә алды. Ләкин Әюб галәйһиссәлам ахырына кадәр сабыр итте дә, Я Раббым, миңа шундый зарар тиде, я Раббым, телем белән калебем генә калды, инде аны да корт җабышты, я Раббым, ярдәм итмәссең микән дип. Анда да Аллаһ Тәгаләдән шелтә килде әле. Ахырына кадәр сабыр итә алмадың, Әюб, ди. Дәшмәскә иде, ди. Ләкин Аллаһ Субхана Тәгалә коткарды, сабырлыгыңа карата бирдем, гаиләңне дә кире кайтардым, малыңны да кире кайтардым, ди. Анда да шелтәләде әле. Чөнки аны да әйтмәскә тиешле булган пәйгамбәр. Әюб пәйгамбәр, алейһиссәлам. Шулай ук авыру мәсьәләсендә. Әюб галәйһиссәлам кебек авырыйбызмы? Юк, Аллага шөкер. Безне мыскыл итәләр, бездән шулай издеваться итәләр, мәсхәр итәләр дип әйтергә Ибраһим галәйһиссәлам кебек утка ыргыталармы? Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи кебек таш белән кыйныйлармы яки башкасы, яки башкасы? Юк, Аллага шөкер. Аның кадәр кенә сабыр яки сәхабәләр өстеннән ничек мыскыл иткән кебек безнең өстебездән мыскыл итәләрме? Безне шуның кадәр җәфа чиктерәләрме? Юк, Аллага шөкер. Бүгенге көндә Аллаһ Субхана Тәгаләгә таянмаслыкмы? Әлбәттә, таянырлык. Малыбыз да, тәнебез дә, сәламәтлегебез дә, җаныбыз да, гаиләбез дә, нәселебез дә үзебезнеке түгел чөнки. Аллаһ Тәгалә безгә хатыннарыбызны бирде, балаларыбызны булдыра. Аллаһ Тәгалә безгә бер ниндидер эш бирде, шул эш аша безгә малыбызны китерә, ризыгыбызны китерә. Үзебезнекеме? Үзебезнеке түгел, әлбәттә. Аллаһ Субхана Тәгалә безгә шушылай мөмкинлек биргән гыйбадәт кылырга. Ул әгәр дә безнең күңелебезне ачмаган булса, Әләм нәшрах ләкә садрак, күңелегезне исламга ачмасам, мин кем ача дигән Инширах сүрәсендә Аллаһ Субхана Тәгалә әйтеп тора. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безне һидәяткә күндермәсә, без үзебез күнәр идекме һидәяткә? Димәк ки, Аллага шөкер, анарга таянабыз, анарга тапшырылабыз. Фәтәвәккәлнә алаллаһ, Аллаһ Тәгаләгә тапшырылдык, таяндык. Вәкәфә билләһи вәкилә. Ягъни Аллаһ Субхана Тәгалә безгә бер Шушы гарант буларак, Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә таяна торган бер билге, бер максат буларак җитә, башкасы кирәк түгел безгә, Аллаһка шөкер. Ләкин бу бөтенләй кул кушырып утырырга дигән сүз түгел. Тәвәккәллә дә, догаңны кыл да, дөяңне бәйлә, ди Алла, аны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә. Башта догаңны кыл, аннан соң дөяңне бәйлә. Яки дөяңне бәйлә дә, аннан соң дога кыл. Ягъни Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә тапшыр. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә хәерле юлда булуыбызны насыйп итсен. Аллаһымма адаштырма, саташтырма үзебезгә дә, балаларыбызга да, Аллаһымма барлык мөэмин мөселманнарга да, Аллаһымма дошманнарыбызга да. Я Раббым, һәммәбезгә дә тәүфик, һидәят бир, үзеңә якынайтып, үзеңнең сөеклеләреңнән булуыбызны насыйп ит. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабнар. Аллаһу Акбар.